Яңалыклар вакыты үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алсу Нуриева, исәнмесез? Они не одни. В данный момент за ними большая страна. Әлмәттә гуманитар ярдәм җыены оештырдылар. Бик зур рәхмәт сезгә. Хезмәт иттегез. Азнакайда гүзәл затларыбызны кытладылар. Ул бик мөлаем, бик ачык һәм туры сүзле кыз. Римма Гайсинаның бенефис кичәсе. 7 март душәмбе 9 сәгать 18 минутта Әлмәт ашыгыш хезмәтләренә Гафиятуллин урамы 10А йортында янгын турында хәбәр килә. Урынга килгән коткаручылар 3нче каттагы фатирда кухня янганын ачыклый. Янгын нәтиҗәсендә бүлмәдәге идән һәм җиһазлар зыян күрә. Янгын мәйданы 2 квадрат метр тәшкил иткән. 4нче һәм 5нче каттагы фатирлардан 5 кеше коткарылган. Шул исәптән 13 яшьлек бала. Җинаять турында хәбәрне тикшерү кысаларында янгын чыгу версияләре карала. Шул көнне 18 сәгать 52 минутта янгын частина Урсала микрорайоны Лесная урамы буенча мунча януы турында хәбәр килә. Һәлакәт нәтиҗәсендә ут белән мунчаның түшәм япмасына зыян килгән, бина кырымланган. Янгынның гомуми мәйданы 2 квадрат метр тәшкил итә. Һәлак булучылар, зыян күрүчеләр юк. Янгынның сәбәбе ачыклана. Әлмәт районы буенча дәүләт янгын күзәтчелеген гамәлгә ашыру бүлеге көнкүрештә янгын куркынычсызлыгы кагыйдәләрен үтәргә, янгын хәбәрчесе урнаштырырга чакыра. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Россиянең Донбасс һәм Луганск халык республикаларын геноцидтан коткару операциясе дәвам итә. РИА Новости агентлыгы мәгълүматлары буенча Украинадан Россиягә 142 меңнән артык кеше эвакуацияләнгән. Авыр тормыш хәлендә калган халыкка татарстанлылар да ярдәм итә. Алар өчен гуманитар ярдәм җыены оештырдылар. Шул исәптән Әлмәттә дә. Рәдифә Нугманова дәвам итә. Хатын-кызлар һәм иратлар, балалар һәм яшүсмерләр өчен кышкы өс киеме, аяк киеме, урын, җир кирәк яраклары. Бу һәм башка төрле ярдәмдә Әлмәттәге Бирлек җәмгыяте 3-4 көн эчендә җыеп туплану нуктасына китергән. Барлыгы 747 берәмлек товарның һәркайсы белән үз кибетләре, сату нукталары булган әзербайҗанлылар ихластан бүлешә. Аларның ниyaтләре изге, сүзләре чын йөрәктән. Они не одни. В данный момент за ними большая страна, Россия. Алар ялгызы түгел, бу иң мөһиме. Алар артында зур бер ил, Россия. Без бөек ватан сугышында да бергә булдык. Хәзер дә ташламаячакбыз. Первой мировой войны, Второй мировой войны и никогда. Бирлек җәмгыяте җитәкчесе Фикрәт Агабакиров сүзләренчә, бүген Әлмәт районы территориясендә 700 әзербайҗанлы яши. Аларның 150-се оешманың актив әгъзалары. Нинди генә чара булмасын, дин кардәшләребез беренчеләрдән булып ярдәмләшергә алына. Башкаларга ярдәм кирәк вакытта күрмәмешкә салышып узып китү безнең милләт вәкиле өчен ят күренеш, ди ул. С 2011 года мы очень много благотворительной работы. 2011 елдан бирле без хәйри акцияләрен Әлмәт районында да, республикада да күпләп оештырдык. Бу безнең күркәм гадәтләребезгә әйләнде. И сегодняшний день для нашего общины это благотворитель традиционный стар. Ил төкерсә күл була, ди халык. Гуманитар ярдәм җыюга чаң булуга ук Әлмәтле әзербайҗаннар бер йодрык булып чираттагы кабат берләштеләр дә башкаларга өрнәк күрсәтеп күчтәнәчләрен төяп та куйдылар. Әлеге 17 төргәктә 1 миллион сумнан артык өр-яңа кием салым. Алар башлыча хатын-кызлар һәм балалар өчен әзерләнгән. Якын арада әлеге матди ярдәм үзләренең ияләреннән барып җитәргә дә тиешләр. Рәдифә Нугманова, Марат Халиуллин, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Хәзерге вакытта авыл хуҗалыгы тармагының барлык предприятиеләре штат режимында эшли. Азык-төлек базарында вәзгыять тотрыклы дип бәяләнә. Бу хакта Россия хуҗалыгы министры Дмитрий Патрушев азык-төлек базарындагы вәзгыятьне мониторинглау буенча оперштаб утырышында хәбәр итте. Продукция ваклап сату объектларына вакытында җибәрелә. Авыл хуҗалыгы министрлыгы, ФАС, сәнәгать һәм сәүдә министрлыгы һәм сәүдә шелтәрләре аерым товарларга өстәмә бәяләрнең ирекле чикләүләре параметрларын килештерделәр. Тиешле мәгълүмат сәүдә шелтәренә җибәрелде. Якын арада бу бәяләр дәрәҗәсендә уңай чагылыш табар дип өметләнәбез, диде авыл хуҗалыгы министрлыгы башлыгы. Патрушев быел икмәк җитештерүчеләргә ярдәм итү өчен министрлык 2,5 миллиард сум, әсет җитештерүчеләр өчен 10 миллиард сумнан да ким булмаган күләмдә өстәмә субсидияләр каравын искәртте. Хәзер агросәнәгать өчен мөһим этап язгы кыр эшләре башлана. Асылда бу Россиянең азык-төлек иминлеге нигезе. Планнар буенча гомуми чәйшү мәйданы 81 миллион гектардан артып китәчәк. Бу узган ел дәрәҗәсеннән күбрәк дип ассызыклады ул. Татарстанда соңгы мәгълүматлар буенча 733 кеше таҗлы вирус йоктырган. Соңгы ай ярым эчендә беренче тапкыр COVID-19 белән авыручылар саны 800-дән кимрәк. 1 февральдә бу сан 777 булган. Шуннан соң авыручылар саны кискен күбәю сәбәпле чикләүләр катгыйланды. 6 марттан нинди чикләүләр бетерелгәнен Алсу Әмирова белеште.
Татарстанда коронавирус шикләүләренең кайберләрен гамәлдән чыгардылар. Татарстан Республикасы Министрлар Кабинетының шундый карарын Республика Премьер-министры Алексей Песошин имзалады. Аерым алганда 60 яшьтән өлкәнрәк һәм хроник авырулары булган гражданнарга өйдә генә тору мәҗбүри таләп булдан туктый. Моңа кадәр мондый категория гражданнарга табибка күренү, йорт хайваннары урамга алып чыгу, чүп тегү, кибеткә бару һәм эшкә йөрүдән кала, башка очракларда өйдә калу мәҗбүри таләп ителә иде. Хәзер мондай чикләү бары тик киңәш рәвешендә генә санала. Моннан тыш, таҗлы вирус белән чирләмәгән һәм вакцинация узмаган 60 яшьтән өлкәнрәк хезмәткәрләрне дистанцион эш форматына күчерүне күздә тоткан мәҗбүри таләп тә гамәлдән чыгарыла. Шулай кинотеатрларда, циркларда, концерт залларында һәм театрлардагы тамашачылар залларын тулысынча 100% тутырга рөхсәт ителә. 8 март бәйрәменә багышланган чаралар Азнакайда шәһәрнең балалар иҗаты үзәгендә башланып, соңыннан тантана мәдәният йортында дәвам итте. Бу хакта махсус хәбәрчебез Илмира Шәрифуллина сөйли. Яз бәйрәме көннәрендә Азнакайда хатын-кызларны зурлыйлар, хөрмәт итәләр. Бүгенге чарада Мәгариф өлкәсендә хезмәт куйган 13 ветеран укытучыга дәрәҗәле бүләкләр тапшырылды. Муниципаль район башлыгы Марсель Шайдуллин бәйрәмдә катнашучыларны халыкара хатын-кызлар көне белән тәбрикләп, изге теләкләрен җиткерде. Бик зур рәхмәт сезгә. Инде 40 ел хезмәт иттегез, безнең балаларыбызны укыттыгыз, тәрбияләдегез, өйрәттегез. Рәхмәт сезгә, хөрмәтле ветераннар. Без инде дәвам итәбез сезнең эшегезне. Тырышып эшлибез, Аллага шөкер. Бүләкләнүчеләрнең берсе Айсылу Мәхмүтова, Мәгариф ветераны, үзенең бөтен гомерен укыту, белем бирүгә багышлаган шәхес. География фән укытучысы, соңыннан методист булып эшли. Эшләү дәверендә укытучылар белән матур итеп бергәләп эшләдек. Укытучылар белән аңлашып, аларның алга таба омтылышын аңлап, аларга мөмкин кадәр ярдәм итәргә тырыштым. Узак еллар Мәгариф идарәсен җитәкләгән район башкарма комитеты җитәкчесенең социаль мәсьәләләр буенча урынбасары Дамир Гыйләҗев та бәйрәм белән тәбрикләп, җылы теләкләрен юллады. Мәгариф системасы ул җәмгыятьтә беренче урында торган система. Шуның өчен моның белән әйтәсем килә. Безнең ролебез бүгенге көндә тормышта бик югары. Чын күңелемнән бүгенге көндә язның иң йомшак бәйрәме, иң назлы бәйрәме, иң хөрмәтле, иң мактаулы кешеләребезнең бәйрәме, иң якын кешеләребез, әниләребез бәйрәме белән чын күңелемнән тәбрик итәм. Бу инде минем хезмәтемә зур бәя. Инде үзебезнең район җитәкчеләребезгә, Дамир Ашатовичка, үземнең бүгенге көндә җитәкчем Зөлфия Солтангировнага чиксез рәхмәтемне белдерәм. Һәм киләчәктә инде тагы да матур итеп эшләргә дигән теләктә калам. Бәйрәм җырлар, биюләр белән үрелеп барды. Алга таба шәһәрнең мәдәният сараенда районның төрле оешма, предприятиеларында хезмәт куючы хатын-кызларга багышланган тантаналы чара узды. Район башлыгы Марсель Шайдуллин аларга районның барлык ир-егетләре исеменнән ихлас теләкләрен җиткерде. Хезмәтләрендә уңышлар яулаган, иҗтимагый тормышта актив булган гүзәл затларга истәлекле бүләкләр тапшырды. Республиканың эстрада йолдызы, автор һәм башкаручы Ринат Рахматуллин чыгышы хатын-кызлар өчен көтелмәгән бүләк булды. Балалар коллективларының матур концерты, җитәкче ир-егетләр әзерләгән маҗаралы фильм бәйрәмгә тагын да ямь өстәде. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Әкбәров, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Қалабызда Татарстанның атказанган артисты Римма Гайсинның иҗат кичәсе булып узды. Уен көлкілі һәм ихласлыкка бай булган иҗат кичәсен безнең иҗат төркемендә күреп кайтты. Юбилярны аның хезмәттәшләре, якыннары, дуслары, туганнары котлады. Римма ханымга район җитәкчелеге һәм Татнефть компаниясенең хәйрия фондының бүләкләре тапшырылды. Сүнгән йолдызларда Гөлнур әби, Кызырлауда Иркәбикә, Кайчакларда Сония, Алла караган йортта Зилә Саматовна. Кайсы гына рольгә алынса да, Татарстанның атказанган артисты Римма Гайсина һәр образны җиренә җиткереп эшләргә гадәтләнгән. Аның шуның өчен яраталар, шуның өчен хөрмәт итәләр. Римма ханым Гайсина Әлмәт Татар дәүләт драма театрына 1992 елда килә. Алабуга агарту училищесын тәмамлап кайткан хореограф бу вакытта Горький клубында эшли торган була. Килү белән аны күмәк биюләргә алмаш актер итеп гастрольләргә озаталар. Шуннан бирле аның театры гастрольләре менә инде төгәл 30 ел дәвам итә.
Бәйрәм булсынмы, ял көнеме, башкаларның рухи азыгын кайгыртып яшәүче артист кешенең гомер бәйрәме дә сәхнәдә билгеле. Илдар Хәйруллин куйган тыкрыкта булды бу хәл спектакленә кушылып киткән иҗат кичәсендә алтын юбилейна җиткән Татарстанның атказанган артисттан сәхнәдәш дуслары, якыннары, туганнары бергәләп җыелып котлады. Театрыбыз спектакльләр генә куеп калмый. Ул шәһәрдә, республикада үтүче бик күп чараларда катнаша, күп проектларда катнаша, шуларның берсе әлбәттә безнең яраткан рухият программасы. Үзе турында үзе генә түгел, аны белүче хезмәттәшләре, дуслары, якыннары да туры сүзле, максатчан һәм гаделлекне сөючән диләр. Шуңадыр Римма Гасина тутырган образларда тере хәтергә уелып кала торган. Мин аның беренче көннәрен театрга кергән вакытын хәтерлим әле. Ул безнең Чаллы гастролендә яшь йөрәкләр спектакленә килгән көнне бию өлешенә кирип китте. Ул бик мөлаем, бик ачык һәм туры сүзле кыз. Ул һәрвакыт үзенең ичендә уйлаганын туры әйтте һәм ичендә начар фикерләр белән яшәмәде. Әйбәт, тырыш. Уннан инде әйбәт. Иң акыллы ул. Әсембел, әсез менә шушындый әни янәшәсендә үзегезне ничек хис итәсез? Мин аның белән бик нык горурланам. Аның сыман кебек буласым килә. Минем сүзем дә юк, чөнки мин аны нык яратам. Ул минем гомерем буенда гел якында. Безнең өчен ул әйтеп бетергесез сеңел ул. Менә андагыча әйткән кебек, авызын җырып тора даган, аны ачулана да алмыйсың, аңа бер сүз дә әйтә алмыйсың, шул авыз җыруы белән ул бүтән нәрсәне куя да куя инде, аны ачуланып та булмый. Мактау ягыннан инде без аны мактыйбыз. Безнең өчен үрнәк ул. Без аның белән горурланабыз, шатланабыз, аның белән сөенәбез бергә, аның белән сөйләбез. Радифа Нугманова, Марат Халиуллин, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Хәзер кыска вакытлы рекламага бүленәчәкбез. Аның артыннан ук безнең эфирда. Хочу обратиться к нашим водителям, чтобы детей перевозили в детских автокреслах. Азнакайда ЮХИДИ хезмәткәрләре дә хатын-кызлар көненнән читтә калмады. Май чабу районда традициягә әйләнгән бәйрәмнәрнең берсе. Әлмәт КВН командасы Казанда юмор һәм импровизация буенча көч сынашты. Реклама тиезәчәк, безнең белән калыгыз. Азнакайда ЮХИДИ хезмәткәрләре машина йөртүче гүзәл затларны бәйрәм белән котлады. Халыкара хатын-кызлар көне уңаеннан уздырылган бу күркәм чара Татарстан мәйданында старт алды. Тулырак Илмира Шәрифуллина сюжетында. Автоледилар өчен чәчәкләр. Әлеге акцияга азнакайлылар да кушылды. Юлларда хәвеф-хәтәр булмасын. ЮХИДИ бүлеге тарафыннан оештырыла торган бу үзенчәлекле акция Азнакайда ел сайын уза. Традицияга тугры калып, быел да юл хәрәкәте иминлеге дәүләт инспекция хезмәткәрләре машина белән идарә итүче гүзәл затларыбызны бәйрәм белән котлап, ләлә чәчәкләре тапшырды. Поздравляем всех с наступающим Международным женским днем. Барлык хатын-кызларны да якынлашып килүче бәйрәм белән тәбрик итәм. Бу акция кануннарны түгәл үтәүче гүзәл затларыбыз өчен үткәрелә. Барысына да имин юллар телибез. Бәхет, сәламәтлек, уңышлар телибез. Также хочу обратиться к нашим водителям, чтобы детей перевозили в детских автокреслах. Берегите своих детей, ведь забота о детях это задача общая. Яз бәйрәме алдыннан күрсәтелгән мондый игътибар хатын-кыз шоферларга күтәренке кәеф өстәде. Мин чын күңелемнән барыгызны да иң матур, иң җылы, иң гүзәл бәйрәм белән 8 март көне белән котлыйм. Барыгызга да иң мөһиме сәламәтлек телим, гаилә бәхете телим. Һәрвакыт шушындый матур булып калыгыз, яратыгыз, сезне яратсыннар. Хочу поздравить наших милых дам. Шәһәребезнең, районыбызның, республикабызның гүзәл затларын язгы матур бәйрәм белән хатын-кызлар көне белән котлыйсым килә. Аларга кояш, тынычлык, изгелек, мәхәббәт телим. Хыялларыгыз тормышка ашсын, күңелләрдә һәрвакыт яз шатлыгы булсын. Пусть на вашей душе будет только весенняя радость. Ил көннәр тыныч, язлар ямле, хатын-кызлар бәхетле, юллар имин булсын. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Әкбәров, яңалыклар вакытта, Луч Әлмәт телекомпаниясе.
Әлмәт КВН командасы КВН Әйдә Шаяр Татар лигасы уеннарына катнашты. Атна дәвамында башта барлык командаларда уеннарга әзерләнделәр. Командаларга үз чыгышларын оештырырга лиганың мөхәррирләре булышты. Командалар әзерлеген компетентлы жюри бәяләде. Алар арасында теле һәм радио тапшырулар алып баручылар, республиканы атказанган һәм халык артистлары Венера Ганиева, Ойвас Садыров, Әбри Хәбриев, Илнас Сафиуллин да бар иде. Кичә Татарстан халыклары дуслыгы йортының концерт залында уздырылды. Республиканың төрле районнарынан килгән 12 команда 6 мартта Казанда юмор һәм импровизация буенча көч сынашты. Алар арасында безнең районнан әлбәттә Әлмәттән командасы да бар иде. Ул Әйдә Шаяр Татар лигасы уеннарының ярым финалына чыкты. Христианнар өчен бөек пост башланып китте. Ул 50 көн буена дәвам итеп 24 апрельдә Пасха бәйрәме белән тәмамланачак. Аның алдыннан исә май чабу атнасы санала. Бу вакытта бөек постта тыелган азык-төлек рөхсәт. Шуңа күрә коймак белән сыйланып бәйрәм итү гадәте дә яшәп килә. Май чабу бәйрәмен балалар һәм яшүсмерләр иҗат үзәгендә дә зурлап уздырдылар. Май чабуны элек-электән кунаклар чакырып зурлап уздыра торган булганнар. Әлмәт балалар һәм яшүсмерләр иҗат үзәгендә май чабу бәйрәменә күрше мәктәпләрдән, спорт түгәрәкләреннән укучы балаларны чакырганнар. Бүген бездә Масленица май чабу бәйрәме үтә. Шул чарага бәйләп без бүген чаңгы шоу соревнованиесе үткәрергә булдык. Бу чарада 80дән артык укучы катнаша. Башта балалар чаңгыда йөрделәр. 2015 елгы балалар 500 метр ораны, 2012 елдан өлкәнрәкләр 1 километр ораны узарга тиеш иде. Бу турнирны оештыручылар чаңгы спортын халык арасында, балалар арасында киң җәелдерү максатыннан эшләгән. Чаңгыда йөрү сәламәтлек, куллар эшли, аяклар эшли, саф һавада, үпкәләр чистара, бик яхшы спорт. Балаларыгызны чаңгыга алып килегез, йөрсеннәр, хәрәкәтләнсеннәр, балаларга гомумән кирәк ул, чыныгыр өчен. Данияр Шарифҗанов беренче мәктәптә 2нче сыйныфта укый. Ул чаңгы эстафетасында үзенең яшьтәшләре арасында җиңүче булды. Бу медаль аның өчен беренчесе, шуңа да иң кадерлесе. У меня было 0 медаль. Я хотел первую свою медаль. Минем улым, конечно, тырышты инде. Кичә дә сөйләштек без аның белән. Бүген дә соңгы тренировкада да катнашты ул бик каты. Беренче 3 урынга эләгәсе килде аның. Шуңа күрә эләкте дә. Чаңгы эстафетасыннан соң балалар өчен башка уеннар да оештырылган иде. Бәйрәм өчен ясалган махсус дурагач кашык белән йөгерү, коймак әйләндерү буенча ярышларда уйнаганнан соң балалар тәмләп коймак ашадылар. Алсу Амирова, Марат Хәлиуллин, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Якшәмбе көнне Айсберг клубы да май чабу бәйрәмен оештырды. Аны Фирая Юнусова күреп кайтты. Кышны озатып язны каршы алуны һәр милләт халкы төрлечә бәйрәм итә. Төрки халыкларда Нәүрүз булса, удмуртларда Войкилән, русларда Масленица май чабу. Шәһәр күлендә Айсберг клубы оештырган май чабуга төрле милләт вәкилләре чыккан иде. Кышны озатып язны каршы алу бәйрәмен рус халкы гына түгел, татар, чуаш, удмурт һәм башка халыкларда бик күңелле итеп Айсберг салкын суда койнучылар үзәгендә матур итеп каршы алды. Бу бәйрәмдә 70тән артык кеше катнашты. Май чабуның календарда билгеле бер датага бәйләнеше юк. Гәрчә еш кына аны кышны озату белән бәйләсәләр дә. Безнең клуб 76 елны Михаил Егорыч оештырды. Шул елдан бер елда калдырмыйча без исән-сау су кыйнап йөрибез. Менә шундый бәйрәмнәр үткәрәбез, русчада, татарчада, православный исламда төрле бәйрәмнәр үткәрәбез. Әлмәт моржлары пешергән кайнар коймаклар белән дә килгән кунаклар сыйландылар. Бүген рус халкы традициясе буенча без кышны озатабыз. Шушы матур бәйрәмдә безнең бар халкыбыз да катнаша. Без карамыйбыз русмы, татармы, чувашмы. Шушы бәйрәм безне объединяет, шушы бәйрәм безне сплочает. Иратлар әзерләгән салкын суда койну урынында буш тормады бу көнне. Олысы да кичесе дә дәртләнеп салкын суга чумдылар. Бергәләшеп яшибез. Чувашлар, татарлар, урыслар, башкортлар, украиннар, бөтенебез бер-беребезне яратып, значит, бергә яшибез.
Біздің мұнда милләт юк. Біздің дуслар. Дуслар яраткан бәкебіз бар, яраткан күлібіз бар, яраткан шәһәребез бар. Рахатланып яшибез. Бәйрәмне оештыручылар үз эшләрен яхшы білді. Халык белән күңел ачты, самавырдан кайнар чәй дә эчтеләр. Салкын суда кыйнып, алар үзләренең сәламәтлекләрен ныгыталар. Ширай Юнусова, Дамир Кырбанов, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Бу сезгә ишткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алсу Нуриева һәм монтаж операторы Олия Байрамалова сезнең белән саубуллашабыз. Киләсе очрашларга кадәр.